башка елларда айырмалы буларак бик иртә укылды. Сәгать 4-тә мөселманнар гает намазын укыр өчен сафка тезелде. Район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузеров базар яны мәчетендә гает намазын укуда катнашты. Аннан район башлыгы мөселманнарны ураза гаете белән котлады. Зор бик матур бәйрәмебез белән котлыйм. Рамазан ае халкыбызга яхшы эшләргә көч бирсен иде. Халкыбызга тыныч китерсен иде. Сезгә үзегезгә, гаиләгезгә исәнлек, саулык, гаилә бәрәкәт теләп калам. Безнең вакытыбызда яңа уңышлы эшләр булсын, тынычлык булсын. Бәйрәмебез бик матур булсын. Ураза гаете дөньяның төрле почмакларында яшәүче мөселманнар өчен иң мөһим зур бәйрәмнәрдән санала. Рамазан ае рухи чистарыну ае. Әлеге мүбәрәк ай тәмамлануны белдергән ураза гаетен шатланып каршы алабыз. Гает намазын укырга елдан-ел яшьләрнең күбрәк килүе күңелне сөендерә. Бүген гает бәйрәме. Без әтебелән килдек мәчеткә намаз укырга. Минем әнием, ике апам әти ураза тотты.